Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыба койбыр темалар турында. 21 февральдан җәмәгать урыннарында QR-кодлар гамәлдән чыгарыла, чикләүләрне йомшартуга чаллылар ничек карый? Апрель азагында аңа 30 яшь тулган булыр иде. Чаллыда яшь фотограф, шәһәр хакимияте матбугат хезмәткәре Ринат Шәйхиев белән хушлаштылар. 21 февральдан җәмәгать урыннарында QR-кодлар гамәлдән чыгарылган. Бу хактагы карарны республика премьер-министры Алексей Песошин имзалады. Чикләүләрне йомшартуга чаллылар ничек карый? Толырак алдагы материалда. Юллар ачылды. 21 февральдан Чаллыда җәмәгать транспортында, сәүдә үзәкләрендә, җәмәгать туклануы урыннарында, мәдәни һәм спорт чараларында вакцинация үтү турында QR-кодлар сорамыйлар. Шәһәрдәшләребезнең күпчелеге бу яңалыкны шатланып кабул итте. Отлично, потому что это незаконно. Вот все. И отменили, слава богу. Очень многие болеют. Я сама переболела, так что я за QR-код пока. Хорошо отношусь к QR-коду, что отменили, потому что раньше никуда не могла выходить. Вот сейчас хорошо, выхожу везде, куда надо. В продуктовый магазин только раньше заходили. Хорошо, что их отменили, потому что, в принципе, это была не самая эффективная затея. Это просто привело к подорожанию такси и к тому, что в общественном транспорте стало сложнее кататься. 22 ноябрьдән QR-кодлар кертелгәч тә Чаллыда пассажирлар агымы 20%-ка кимеде. Контролерлар QR-кодларсыз йөртүчеләрне тикшерде. Алар өчен 1000-нән 30 000 сумга кадәр штраф каралган иде. Булар барысы да хәзер үткәндә калды. Башкарма комитетта исә пассажирлар агымы артыр дип үмитләнәләр. На истекшей неделе на маршруты города ходило 67 трамваев и 262 автобуса. Посчитанный пассажиропоток составил 66,5 тысяч. С учетом того, что с 21 февраля 2022 года в Татарстане отменено предъявление QR-кодов, мы ждем увеличения пассажиропотока на общественном транспорте. Башка чикләүләр әлегә гамәлдә кала, мәсәлән, җәмәгать урыннарында битлекләрсез йөрү тыела. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 инфекциясы йоктыруның 3159 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 359-ы 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, 293 кеше хастаханәгә салынган. Күп авыручылар Казанда 1132 кеше һәм Чаллыда 404 кеше. Шулай итеп, 21 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 97,744 очрагы билгеле. Аларның 62179-ы терелгән, 829-ы узган тәүлектә. Чаллыда Ринат Шәйхиев белән хушлаштылар. Яшь фотограф, шәһәр хакимияте матбугат үзәге яшь хезмәткәренең якшәмбе көнне гомере өзелә. Хушлашу Тәүбә мәчетендә үтте. Ул Instagram социаль челтәрләрендәге битендә градусник фотосын куйган һәм кинәт кенә температурасы 39-га кадәр күтәрелүен язган. Берничә сәгатьтән соң инде аның үлеме турында кайгылы хәбәр килеп ирешә. Әлеге үлемнән төгәл сәбәпләре билгеле түгел. Ул тормышның иң матур чагында якты дөньядан китте. Апрель азагында 30 яшь тулган булыр иде. Ринат Шәйхиевны соңгы юлга озатырга дистәләрчә кеше килде. Ул мөселман традицияләре буенча яшьләр зиратында җирләнде. Чаллы телекомпаниясе Ринатның туганнары, якыннары һәм хезмәттәшләренең авыр кайгысын уртаклаша. Ринат шундый янып, көйіп йөргән кеше. Ул барысында үз куллары белән эшләде, сценарийны яза иде, продюсерлык эшен башкара иде, оператор иде, монтажер иде. Бик горурлана идем. Ринатны кайда гына күрүемә карамастан, Ирактан килеп исәнләшә иде. Хәл-әхвәлләрне белешә иде. Студент чакларны искә төшерә идек. Шундый якты, гади һәм нинди генә үрләр яулавына карамастан бер дә үзгәрмәс кеше иде ул. Татарстанда бакчачыларга ярдәм итү турында закон проекты эшләнә. Инициатива белән Республика Дәүләт Советының 3 депутаты чыкты. Аны камилләштерү өчен халык белән аралашу кирәк. Шул максаттан Чаллыга Дәүләт Советы депутаты Таһир Хәдиев килде. Ул шәһәрбез бакчачыларының проблемаларын тыңлады. Тулырак хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова сюжетында. Дәүләт Советы депутаты белән очрашуга Артур Марданов 2 ел буе борчый торган проблемасы белән килде. Күршесе скважина ясаган. Шул вакыттан бирле тынычлык юк ди. Участок созлыкка әйләнде, төзегән биналар җимерелә башлады ди ул. Обращались как раз экология приходит к ним на участок. И
до конца проблемы не исследуют и пишут ответ, то, что какую они позицию сами принимают, хозяева тоже, то и пишут к нам ответ в письме. Дамир Гарафовның да проблемасы зурдан. Камгасэнергострой бақшашылық шерқатындегі түзіген йортында тынышқына ешей алмай. Электр шилтерінен үзелер. Хукук соқшыларына прокуратураға да мүрәжағат етіп қараған. Нәтижесіз. У меня заключен прямой договор с Татэнергосбыт на поставку электроэнергии. Председатель садового общества просто отключил без указания обоснований электричество и не подключает. То есть я не имею возможности проживать в принадлежащем мне жилом доме. Бақшашыларына бұл рәуішлі қабыл ету шәрібізді бірінші тапқыр ұйыштырылды. Әліге Комсомол һәм Тукай районларына қараушы шәрқәтлерінің бақшашыларын қабыл еттілер. Проблемалар бейхисап. Минем нашел налог инде борщой, потому что һәрбір бақшашы үзенең приватизированный жеріне бақшасына налог төлей, и шул вакытта СНТ да төлей. Вот почему икелете налог төленеле. Республика Дәүләт Советы депутаты Тахир Хәдиев һәр бақшашыны игътибар белән тыңлады. Күп кенә сорауларны үз контроленә алды. Депутат сүзләренчә, республикада бақшашыларга ярдәм итү турында закон әзерләнә. Татарстан Республикасы буенча 2017 елдан бирле ел сайын 550 миллион күләмендә ярдәм бюджеттан күрсәтелә. Бу инде хәзер узатырган безнең электричество, шелтерләрен алыштырырга, су кертү, су аннан соң менә хәзер башняларын кую, аннан соң безнең бу каты менә шушы көндәлек ниләр калдыклар бар, аларга менә шушында бункерларны кую. Бақшашылар белән очрашулар дәвам итә. Нинди проблемалар бар, аларны уртага салып сөйләшеп, әлбәттә кабул ителәчәк закон проектында кулланачаклар. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Тиздән шолда Барбоскиннар циркта дип исемләнгән мавыктыргыч тамаша узачак. Шәһәрдәшләр игътибарына үзенчәлекле шоу тәкъдим ителәчәк. Билетларны Билетон.ру сайтында, шулай ук Энергетик һәм КамАЗ мәдәният йортларында сатып алырга мөмкин. Барбоскины цирк. Любимые герои в набережных Челнах. 23 февраля. ДК «Энергетик». 26 февраля. ДК «КамАЗ». Барбоскины цирк. Игровое лицензионное шоу ростовых кукол для всей семьи. Билеты в кассах ДК и на сайте Билетон.ру. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. 10 марта. ДК «КамАЗ». Звезды мюзиклов «Нотр-Дам де Пари», «Ромео и Джульетта», Светлана Светикова, Эд Шульжевский и другие в ярком театральном представлении. Доступно по Пушкинской карте. Кто выручит вас в любую погоду? Сервис заказа такси «Омега». Кто держит цены прошлого года? Сервис заказа такси «Омега». Как заказать нам это такси? 999 999. Звони.